Бүген без сезнең игътибарыгызга Тәүрат Аллаһының сүзе дигән тапшыру тәкъдим итәбез. Аллаһы бу дөньяны һәм кешене яраткан, һәм ул үзе иҗат иткән бар нәрсәдән дә кешене өстенрәк куйган. Аллаһы аны үзенә охшаш итеп яраткан һәм аның үзен барлыкка китерүчесен белүен теләгән. Аллаһы хәзер дә бәндәләрнең Хак Тәгаләне танып белүләрен һәм мәңгелек тормыш кабул итү өчен үзенә мөрәҗәгать итүләрен көтә. Шуңа күрә ул кешеләргә үзенең сүзен, ягъни Тәүратны биргән. Күп телләрдә аны Библия дип йөртәләр. Библия сүзенә борынгы заманнарда язу өчен кулланыла торган папирус камышы Библус нигез салган һәм ул грек теленнән китаплар дигән мәгънәне аңлата. Изге язмаларга барлыгы 66 китап керә. Алар 16 гасыр дәверендә язылганнар. Аның кайбер китапларына якынча 3500 ел. Тәүрат Мусаның 5 китабы белән башланып, Яхьяның ачылышы белән тамамлана. Изге язмаларга шулай ук Забур, Инҗил, Әйюб, Юнус, Давуд, Сөләйманның китаплары һәм пәйгамбәрләрнең байтак хатлары керәләр. Изге язмаларның авторы кем соң? Аларның авторы Аллаһы. Әмма ул үзенең сүзләрен яздырыр өчен төрле урыннардан, төрле җирләрдән 40-тан артык кешене файдаланган. Ягъни алар аның саркатипләре булганнар. Аллаһы файдаланган бу язучылар аның пәйгамбәрләре булалар. Чөнки алар Аллаһының сүзләрен кешеләргә җиткерәләр. Пәйгамбәрләр Аллаһының сүзләрен яки ишетә, яки күренешләрдә күрә торган булганнар. Я булмаса, Аллаһы үзенең сүзләрен аларның аңына сала торган булган. Аллаһының сүзләрен пәйгамбәрләр төрле урыннарда, төрле шартларда һәм төрле телләрдә язганнар. Изге язмалар 3 кыйтгада: Европа, Азия һәм Африкада, борынгы еврей, борынгы Сурия һәм грек телендә язылганнар. Тәүратның авторлары төрле мәдәният һәм төрле катлау кешеләре булганнар. Алар арасында Давуд һәм Сөләйман патшалар, Питер балыкчы, Муса Мисырда бик яхшы белем алган сәясәтче, Амос көтүче, Йешуа Навин генерал, Лука табиб, Павал рухани, Нехемия патша сараенда шарап куючы, Даниял вәзир булганнар. Алар үз әсәрләрен төрле урыннарда, төрле шартларда иҗат иткәннәр. Мәсәлән, Муса шүлдә, Давуд таулардан тауларга күчеп йөргәндә һәм сарайда яшәгәндә, Яхья Патмос утравында сөргендә вакытта, Еремия зинданда, Даниял патша сараенда, Лука сәяхәт вакытында, Павал төрмәдә, башкалар эзәрлекләр һәм сугыш хәрәкәтләре вакытында. Бар Тәүрат Алла рухы белән илһамланган. Шуңа күрә дә төрле дәверләрдә, төрле кыйткаларда яшәүче, төрле телләрдә сөйләшүче пәйгамбәрләр, алар бер кайчанда очрашмасалар да, шулай язык дип киңәшмәсәләр дә, Аллаһының сүзен искиткеч бердәмлек һәм ахаңлык белән язганнар. Чөнки изге язмаларның авторы бер генә шәхес, ул Аллаһы. Борынгы заманнарда язылып та, ул бүген дә көчле, нәтиҗәле һәм тәэсирле яңгырый. Дөньяга шундый зур йогынты ясаучы башка бер генә китап та юк. Тәүрат очраклы рәвештә генә төзелгән үзекләрдән тормый. Аңарда аның бар китапларын бер бөтен итеп ялгаучы бердәмлек бар. Беренче китаптан башлап соңгысына кадәр сүз бер үк әһәмиятле сораулар турында бара. Аллаһы кем ул? Һәм кем ул кеше? Алла белән кеше арасында аралашу мөмкинлеге бармы? Әгәр булса, нинди? Кеше бер кайчанда Алла таләпләренә җавап бирә алмас, дип әйтә изге язмалар. Бу китаплар китабы Алланың ничек котылу әзерләвен бөтен вакыт ягы белән сөйләп бирә һәм бу котылуны алуның шартларын күрсәтә.
Тәүрәт җиһан ва кешенең барлыкка килү серләрен ача һәм галәмнең максатын күрсәтә торган бердән-бер китап. Ул дөньяда беренче һәм соңгы китапта булыр. Иң гыйбрәтле һәм иң мөһим. Тәүрәт барлык илаһи тәгълиматларның искиткеч җыентыгы. Борынгы заманнардан ук Алла сүзен бик ихтирам иткәннәр, һәм аңа ни дә булса өстәргә беркем дә җөрьәт итмәгән. Археологик эзләнүләр нәтиҗәсендә табылган меңнәрчә кулъязмалар Тәүрәтнең бүгенге көнгә кадәр үзгәрмичә, иң башта бәян ителгәнчә килеп җитүен раслыйлар. Башкача булу мөмкин дә түгел, чөнки Аллаһы Тәгалә үзенең сүзләрен үзгәртүгә юл куймаячак. Хәзерге көнгә изге язмаларның 20 меңләп кулъязмасы бар. Башка бер генә китапта шулай сакланмаган. Күренекле археологлар Тәүрәтнең борынгы тарихны да, географияны да үтә дөрес тасвирлавын исбатлыйлар. Меңдә 947 елда Иерусалимнан ерак түгел урында көтүче малай тау тишегенә таба киткән кәҗәсенә таш ата. Кинәт нәрсәдер челпәрәмә килеп ватылган тавыш ишетелә. Малай якынрак килеп караса, күрә, тау куышына бик күп чүлмәкләр яшерелгән була. Алар эченнән җитен тукымаларга төрелгән күн төргәкләр табалар. Булар изге язмалар булып чыгалар. Галимнәр аларны җентекләп тикшерәләр. Алар безнең эра башында 1нче гасырда язылган булалар. Хәзерге көндә без өйрәнә торган изге язмалар белән чагыштыргач, галимнәр анда бернинди үзгәреш тә тапмыйлар. Изге язмаларны канон яки стандарт буенча 66 китап тәшкил итә. Бөтен дөнья буенча шушы 66 китап кына Аллаһының сүзе дип кабул ителгән. Кайбер диннәр, православие һәм католиклар бу 66 китапка тагын берничә китап кушканнар. Булар апокрифлар дип аталалар. Аларда тарихи яки географик хаталар, Аллаһының сүзләренә каршы килүче ялган карашлар һәм юллар һәм башка кемчелекләр бар. Шуңа күрә аларны канунга кертмәгәннәр. Еллар буена кешеләр Тәүрәтне яндырырга, юкка чыгарырга тырышканнар. 303 елда Рим императоры Диоклетиан дөньядагы бөтен библияләр юк ителсен, аңа барлык ышанучылар һәм аны үзләрендә саклаучылар үтерелсен дигән боерык биргән. 100 меңләп мәсихче канга батырылган, учакларда яндырылган, җафаланган һәм үтерелгән. Тәүрәтнең барлык кулъязмалары да диярлек юкка чыгарылган. Диоклетиан Мәсихчеләр дине мәңгегә юк ителде һәм сыннарга табыну торгызылды дигән багана куйдырткан. Әмма 312 елда ук Рим дәүләте башына император Константин килгән. Ул үзен мәсихче дип игълан иткән. Изге язмада пәйгамбәр булай дип яза: "Үлән кибә, чәчәк шиңә, ә безнең Алла сүзе мәңге булыр." Атаклы француз имансызы Вольтер Алланы сүгеп бик күп китаплар язган һәм үзенең типографиясен дә бастырган. Узакламый Тәүрәтне борынгы әйберләр кибетендә генә күреп булачак дигән. Әмма ул үлеп 25 ел гына вакыт узган, аның Аллага каршы китаплар бастырган станокларында Алла сүзе бастырыла башлаган. Тарихның астыртын көлүе, күкләрдә торучы, аларны уятлы итәр, Ходай аларны хур итәр ди изге язма. Безнең заман көферлекнең иң чәчәк аткан чоры. Рәсүл Питер соңгы көннәрдә үзләренең азгын нәфесләре буенча эш кылучы уятсыз тиргәүчеләр килер дип язган. Аларның һөҗүмнәре нигездә Тәүрәткә каршы юнәлдерелгән. Ләкин Аллаһының сүзе безнең яклауга мохтаҗ түгел. Арыслан кебек ул үз-үзен яклый. Шундый кешеләр белән ул үзе көрәшә дә инде. Ул аларның бар начарлыкларын, пычраклыкларын ачып сала. Менә шуңа алар аннан куркалар да. Алла сүзе аларның аңнарына тирәнтен үтеп керә. Ул аларны тынычлыкта калдырмый. Изге рух аларның җирәнгеч гынахларына күрсәтә башлый. Менә ни өчен алар Тәүрәтне нәфрәт итәләр. 1900 ел буена
Аллага ышанмаучылар бу китапны бетерергә һәм кире кагырга маташтылар. Ләкин ул кыя кебек нык басып торуын дәвам итә. Тәүратның мәшһүрлеге үсә. Бүген аны моңарчы булмаганча укыйлар, яраталар һәм бәялиләр. Аллаһы үзенең сүзләрен җирдәге һәрбер бәндәсе өчен язган. Ирме, хатын-кызмы, яшьме, әллә картмы, инглизме, татармы, кытайлы яки негрмы, ул һәр кемгә бер үк сүзне сөйли. Чөнки аның өчен һәр бәндә кадерле, һәр милләт өчендә бер генә бердән-бер Аллаһы Тәгалә бар. Тәүрат безнең һәрберебез өчен Аллаһының шәхси хаты. Әгәр сезгә хат килсә, сез тизрәк укырга, анда нәрсәләр язылганын белергә теләмәс идегезмени? Дөньяда бик күп нәрсәләр безнең игътибарыбызны таләп итәләр. Эш, өй, ял, уку һәм башкалар. Әмма мәңгелектә берсе дә аларның кирәкмәячәк. Син минем сиңа язган хатымны укыдыңмы дип сорар бездән Ходай. Ул безнең һәрберебезнең үзенең сүзләрен укуыбызны, өйрәнүебезне һәм үтәүебезне тели. Тапшыруыбызның ахырында без сезне күренекле кешеләрнең һәм атаклы вәгазьчеләрнең Тәүрат турында әйткән сүзләре белән таныштырырга телибез. Тәүрат ул Аллаһының кешегә булган мәхәббәте турындагы китап. Тәүрат бөтен дөреслекне сөйләүче бердән-бер китап. Тәүрат кебек кешенең җанын шулай дулкынландыра һәм шулай юата алучы башка бер генә китапта юк. Тәүрәттә Аллаһы безгә тормышның мәгънәсен ача һәм безнең барлык сорауларыбызга да җавап бирә. Котылу турында белү өчен бердән-бер чыганак бу Тәүрат. Тәүрәттән дә мөһимрәк китап юк. Тәүрәттә тормышның бар очраклары өчен дә кулланма бар. Тәүрат монафының карашын күккә юнәлдерә. Үзеңнең нинди икәнеңне беләсең килсә, Тәүратны укы. Тәүрат иң хәйләкәр 200-лүнең дә битлеген салдыра. Аллаһыга йөрәкләре ябык булган кешеләр өчен Тәүрат та ябык китап. Тәүрат Аллаһының күзгүсе, кеше аңа карап үзе турында дөрес уйламаганын күрә. Тәүрат яклауга һәм аклауга мохтаҗ түгел. Яклауга һәм аклауга кеше мохтаҗ. Әгәр әле сез котылмаган булсагыз, Тәүрат сезне котылуга китерер. Әгәр котылган булсагыз, Тәүрат сезне юатыр һәм сезгә насихат бирер.